Яшь кешеләр өчен нинди киңәш? Иң беренчесе Аллаһ Тәгаләгә сүз биреп намазга басырга кирәк. Беренчесе. Икенчесе әйбәт кешегә өйләнеп, матур тормыш итәргә кирәк. Вот, монсы Ринатка. Менә бу егетебез безнең. Әле бу булдыра әле аның җитеннән нур да бар, Алла бирсә. Нуры китә. Аннан бәбәйләрне бу булганда бәбәйләрне фундаментын таба белергә кирәк, дөрес иттереп. Аннан соң инде бәбәйләргә тәрбия бирә белергә кирәк. Тәрбияне бирә белмәсәң, фундаментын дөрес салмасаң, ул җүнле бала булмый. Ул баланы ятаганчы Лучше эт утыра. Кемгә эләгәсең бит әле, аның бит аның хатыннары хәзер үзең беләсең. Җүнле кеше юк бит алар. Алар меңгә бер генә. Шуның өчен аны аларны карарга кирәк дигән китапта. Ашыкмаска кирәк. Семьясыннан карарга кирәк. Менә башында тикшерергә кирәк менә. Шулай иттереп инде гомер итәргә ярый. 50% дөнья, 50% ахирәт. Менә яхшы хатынны ничек табырга икән дип баш вата инде шушы егетебез. Бер ике кирәк, мәдрәсәгә барырга кирәк. Ә. Базарына бармасын тагын. Юк. Ул әле ул анда барып җитә алган юк әле. Әйдә, бро. Дөрес эзләми ахрысы. Сез үзегез ничәдә өйләнгән идегез? Өч тапкыр өйләндем инде мин. Менә бит. Да. Мәчегә көлке чыкканга үлем дигән шикелле. Менә шуңа күрә әйтәм мин. Камыт кигермәскә кирәк. Бөтенесен хатынга сөйләргә ярамый. Конечно. Иң куркыныч. Менә шул сөйләмибез, сөйләмибез дә инде аннары алар йөргән кызлар китеп баралар теге. Сез безне Әйе. кысасыз ди. Хатынга сөйләмибез, сөйләмибез дә йөргән кызлар китеп баралар ди Ринат әйтә. Ни бәхтең сынап кара. Камыт киергә тырышма. Бер дә булмаса өч попытка бар. Җигәнне, дилбегәнне Хатар тартырга кирәк. бөтенесен сөйләмә. Алар тиз камыт кигерәләр. Исемегез ничек булды абый? Минме? Әйе. Ильяс абый. Айваз, бик шатбыз танышырга. Бик әйбәт. Арча, Балтач егетләре инде без. Шулаймы? Әйе. Бик матур әйбәт егетләр күрә. Рәхмәт инде. Йөзләрегез нурлы. Шушы юлдан Аллаһ Тәгалә аермасын. Амин. Балаларыгыз үзегезгә игелекле булсын. Амин. Сиңа тоже колагыңа суга Амин. вакытында. Безнең 10 минут вакыт китте менә өчен сезне алып кайтып куярга. Ләкин күпме мәгълүмат, күпме кызык. Сау бул, Илюс абый.